Айтып 5-6 ел колхоз председателі еттім. Андан соң Қабат Грузовайға өстім. Мен ішләгәндә 5-6 колхоз председателі алышынды. Шулардың барысы белән дә ачуланышмыйча, әйбәт кенә хезмәт куеп, 98 елны пенсияга чыктым. 98 елны пенсияга чыктым. Ул вакытта председатель Закиров Равой, яңгылыкка мархум инде. Мен туктыйм инде шулай, Равой шулай дигәч. Юк диде Равса, мин эшләгәндә эшлисең диде, мин чыкканда икебез бергә чыгабыз, эшлисең әле диде. Шулай итеп, 70 яшькә хәтле мин яңадан шофер булып эшләдем. 70 яшь тулгач, ул 2009 елның ноябрь, октябрь айы, шуннан туктадым. Менә шуннан соң лайыклы ялда авылда. Шуның белән минем шоферлык стажы 50 ел булды. Менә шулай итеп, шушы колхозыбызда 50 ел гомеремне иттем инде. Башлап шунда хезмәт кылдым.